Эфирде Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышта. Республикада авыл территорияларын комплекслы үстерү федераль программасы ничек үтәлә? Кукмара районыннан безнең репортаж. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатлар. Бүген сүзебез балалар язучысы Ләбиб Лерон турында. Хәрбиләргә багышланган яткәр, Түбән Камада су асты диңгезчеләренә багышланган музей ачылды. Республикада коронавирустан яңа вакцина партиясын көтәләр. Казанда дару запасы тагын 26 000 спутник В дозасы белән тулыланды. Хәзер бу препаратларны медицина учреждениеларына тараталар, тагын 3000 доза Эпивак корона препараты кайтарылачак. Татарстанда ковидка каршы вакцина ясату дәвам итә. Казандагы 18-нче поликлиникага көн сайын 100дән артык кеше прививкага килә. Иммунитет формалаштыру өчен өлкән яшьтәге кешеләрнең 60%-на прививка ясатырга кирәк. Татарстанда алар якынча 2 миллион кеше исәпләнә. Вакцина ясатуга дәүләт хезмәтләре порталы аша күп функциялы үзәкләрдә бердәм 122 номеры яки яшәү урыны буенча поликлиникаларда язылырга мөмкин. Бүген башкалабыз Казанда 9-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены ачыла. Җыенда илнең 40лап төбәгеннән, шулай кайбер чит илләрдән кунакларның катнашуы көтелә. Авыл эшмәкәрләре 3 көн дәвамында бизнесны үстерү буенча фикер алышырга, Тукай районы авыллары мисалында эшмәкәрлекне оештыру, авыл хуҗалыгында цифрлаштыру тәҗрибәсе белән уртаклашырга җыена. Авыл товар җитештерүчеләре күргәзмә ярминкәсе оештырылачак, кунакларга халкыбыз традицияләренең йолаларын чагылдырган мәдәни программада тәкъдим ителәчәк. 406 гаилә өчен 28 000 квадрат метрдан артык торак, газ, су үткәргечләр, тротуарлар, спорт, балалар мәйданчыклары. Буларның барысы да узган ел Татарстанда авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасы ярдәмендә эшләнгән. Масштаблы проектта берничә район катнашты, Кукмара районы чыганаклардан файдалану буенча барысында узып китте. Кукмарадан безнең чираттагы репортаж. Кукмара киез итекләре белән дан тота. Киез итекләр киеп, хоккейда уйныйлар. Абрый казанган киез итек комбинаты зелгәнче үк, уңайлы итек басу белән биредә дистә юллар шөгыльләнгәннәр. Оныклары белән әбиләр дә бызда мавыгып уйный. Купка авылында беренче хоккей тартмасын 20 ел элек агачтан ясаганнар. Узган ел биредә авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы буенча чын хоккей бызы барлыкка килде. Хәзер тирә-күрше башка районнар авыллары командалары белән дә уйныйлар. Күп кенә ярышларда менә республиканский ярышлар оештырдык шушы авылда. Анда безнең авыл кызлары инде беренче урын алдылар итек хоккей буенча. Инде балалар хоккей буенча инде күрше Арча районы Кенәр авылында катнаштык, анда беренче урынны алар үзләре килгәч башта безне җиңеп киткәннәр инде. Без анда реванш дип әйтик, алып яңадан үзебез алып кайттык кубокны. Ярышлар быел бик күп булды. Күп кубокларда алып кайттык. Шулай бергә уйныйбыз. Бүтән авыл нәниләрдән алып өлкәннәргә кадәр хоккей уйный. Җанатарлар да күп. Шундый хоккей мәйданчыклары районның башка авылларында да барлыкка килгән. Каенлык авыл җирлегендә эш грант акчасына ял итү зонасы, спорт мәйданчыгы, Бөек Ватан сугышында катнашучыларга яңа һәйкәл салынган. Кайбер эшләрне авыл халкы ярдәмендә башкарып чыкканнар. 3 грант алдык. Шуның берсе Берзнәк авылында яңа һәйкәл сала алдык. Куймалар тутып, яшелләндерү, моторлау эшләрен эшли алдык шушы грант хисабына. Һәм тагын берсе шушы грантның безнең Камышлы авылында ял зонасы эшләргә китте. Шул клуб территориясендә яңа куймалар тутып, отынчыклар, тренажерлар, барысы да халыкка ял итәр өчен шартлар тудырылды. Ядегәр авыл җирлегендә дә узган ел күп эшләнгән. Тротуарлар, ял итү урыннары, балалар мәйданчыклары ясалган. Асфальтка балаларга площадкалар, уен площадкалары бик кирәкле. Чөнки балаларга җыелып уйнарга урын кирәк. Бу площадкаларда уйнаган вакытта әниләр үзләренең балалары өчен тыныч торалар. Асфальтлар шулай ук бик кирәк, чөнки
начарланган инде. Тротуарлар өчен халык бик шат булды. Һәм барыбер кешенең чистадан йөрисе килә, әйбәт юлдан йөрисе килә. 7 грант оттық. Шушы грантларның инде біз дүртісіне балалар үшін ойын майданчыклары ясадык. Шуның берсенә инде спорт площадка, онда безнең футбол уйный алабыз, баскетбол и волейбол уйный алабыз. Һәм шулай ук без инде 2 грантка төзедек тротуар җәяүлеләр өчен. Бу безнең өчен бик мөһим, кирәк иде. 3% ипотека Кукмара районында авылларның гезен сизелерлек яхшыртырга, авыл халкының тормышын уңайлырак итәргә, заманча инженер инфраструктурасын булдырырга, транспортны яңартырга мөмкинлек биргән. Узган ел районда барлыгы 400 миллион сумлык 97 грант акчасы үзләштерелгән. Авылларның яшәешен, авылларның ямьләндереп җибәрде, чөнки шушы резина белән каплатылган безнең площадкалардан 60-тан артык площадка төзелде, уннан артык безнең хоккей площадкалары эшләнде, инде тротуарлар, шулай ук бик күп кенә балалар площадкалары эшләнде, уен площадкалары эшләнде. Ул безнең районыбызның авылларын тагы да ямьләндереп җибәрде дип әйтәсем килә. Татарстан авыл ипотекасын бирү күләме буенча лидер төбәкләр арасына керде. 1600-дән артык гаиләне торак сатып алу өчен акча белән тәэмин итте. Авыл халкының яшәү шартларын яхшырту өстенлекле юнәлеш. Авыл халкы тагын да яхшырак яшәсен, яшьләр авылларда төпләнеп калсын өчен проектларны быел да гамәлгә ашыралар. Харис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кукмара районы. Казанда юлларны цикләндерү эшләре башланды. Беренче чиратта транспорт хәрәкәте күп булган Оренбург тракты, Миллениум күпере, Аркчино шоссесы, Подлужная, шулай ук шәһәрнең башка үзәк урамнары да цикләндерелә. Быел барлыгы 45 мең квадрат метрдан артык мәйдандагы юлларда барлыкка килгән чокырларны бетерү планлаштырыла. Моның өчен муниципаль бюджет 93 миллион сум акча бүлеп биргән. Ремонтланырга тиешле юлларны билгеләгәндә белгечләр, заказчылар, район хакимиятләре, подрядчы оешмалар вәкилләре катнашында узган комиссия тикшерү нәтиҗәләре исәпкә алынган. Транспорт хәрәкәтенә комачауламас өчен эшләр нигездә төнлә башкарыла. Иртәгә 1 апрельдән Татарстанда төбәк һәм муниципаль әһәмияткә ия юлларда йөк автомобильләре хәрәкәтенә шикләү кертелә. Шикләү 30 апрельгә кадәр гамәлдә булачак. Бу авырлыкларны рөхсәт ителгән 6 тоннадан артып киткән машиналарга кагыла. Шикләү юл өслеген һәм юлдагы конструкцияларны саклау өчен кертелә. Түбән Камада су асты диңгезчеләренә багышланган музей ачылды. Быел диңгезче су асты көймәсендә хезмәт итүнең оешуына 115 ел тулды. Әлеге музей шәһәр электр транспорты предприятиесе бинасында урнашкан. Анда Түбән Камада хәбәрчебез Альбина Вәлиева да булып кайтты. Корабль кыңгырауы көймә макетлары хәрби флоты формасы шәһәр электротранспорт предприятиесендә су асты диңгезчеләренә багышланган музей ачылды. Бу Рафаэль Хабибуллинның күптәнге хыялы. Ул гомерен диңгез белән бәйли. 69 елда су асты көймәсендә илчиген саклый. Анда безнең экспонатлар бик күп җыйдык. Аны озак вакытлар макетлар ясарга туры килде. Бөтенесендә үзебезнең эшчеләр, алтын куллы җегетләрбез ясадылар. Экспонатларны музейга безнең ветераннар иләреннән алып килделәр. Бүгенге көндә Түбән Камада 350-дән артык су асты көймәсендә хезмәт итүче ветеран яши. Хәзер алар музейга яңа экспонатлар җыю белән мәшгуль. Барсына дагын исәнлек, саулык, флот сәламәтлеге, дөньяларыбыз тыныч булсын. Һәр вакытта дагын шулай гөрләшеп, матур итеп яшәргә язсын. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, Рафаэль Ракыпов. Яңалыклар. Быелга Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатларның исемлеге билгеле булды. Барлыгы премияга 9 кеше дәгъваклы. Алар арасында язучылар, рәссамнар һәм актриса бар. Бүген сүзебез Кояшны кышкан малай, Җил көймәсе, әкиятче малай китаплары белән бүләккә дәгъва итүче Ләбиб Лерон турында.
Һәр елның 26 апреле татар халкының рухи тормышында гаять зур урын алып торган тантаналы көн булып хәтергә кереп кала. Бу көнне без әдәбият күгендә якты йолдыз булып балкыган, үзенең иҗаты белән милләтебезне гасырлар буена рухландырырлык, уйландырырлык кыйммәтле мирас калдырган күренекле шагыйребез Габдулла Тукайны искә алабыз. Һәм инде татар мәдәнияте, әдәбияты һәм сәнгате өлкәсендә аеруча зур уңышка ирешкән шәхесләребезне Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясе белән бүләкләүнең дә шушы датага туры китерелүен символик вакыйга буларак кабул итәбез. Татарстан Республикасы дәүләт премиялары буенча комиссия карары нигезендә быелгы 2021 елда әлеге премиягә тәкъдим ителүчеләр исемлегендә Ләбиб Лерон да бар. Мин кукурузлы елларның китек шат авазы. Мин карантинлы дөньяның ятим кайтавазы. Мин акматчага эленгән сиртмәле бишек. Мин киез белән тышланган сыкылы ишек. Мин асылмалы җиделе лампа яктысы. Мин акшарланган миштәге учакның шаткысы. Мин балачагым күгендә уйнаклаган яшен. Мин әниемнең мендәрен чылаткан күз яше. Мин җиргә ятып үксегән көзге яңгыр җиле. Мин ятим үскән әтинең иң авырткан җире. Мин ике авыл арасын тоташтырган сукмак. Мин гомер буе бик еш башка төшкән тукмак. Мин яңа пешкән ипиле зур киндер биштәр. Мин иске китапханә һәм андагы киштә. Мин укытучы апаның хәер хаклы карашы. Мин борынгы бабамнарның төзәләсе ярасы. Мин иясенә ирешмәгән тәүге сөю хаты. Мин шигырь, мин поэма, мин хисләр тәгълиматы. Күп авындым, җитәр. Хәзер мин элекке түгел. Мин яшьләре кипкән күз бүген. Мин дөньяны күрәм яңаша. Мин яшим өр-яңадан. Мин вакыт яршыгы, мин каләм, мин кәгазь. Теләсәгез, теләмәсәгез дә, ни генә дисәгез дә, мин шагыйрь барыбер, мин шагыйрь. Тукайның туган көне татарның сабантуен хәтерләтә. Гадәттә сабантуйга бит инде катнашучылар бик күп булаймы? Мәйданга чыксаң, көрәшләр арасында бер 30-лап, 36-лап кеше булырга мөмкин. Ә шуларның абсолют батыры берәү булса, анда тагын беренче, икенче, өченче батырлары бар. Нәкъ менә шушы көрәшне хәтерләтә име. Һәм әдәбият мәйданында да киң, менә мин Ләбиб Леронны каян беләм, әйтик, Яшьленче газетасы безне берләштергән. Яшьленче газетасы ул вакытта Пионер газетасы түгел, шун әдәби газет иде. Анда Зөлфәт мөдәррисләр безнең бөтен үзебезнең шушы классикларыбыз эшләп чыныккан мәктәп кебек иде ул. Менә без инде Ләбибне шуннан төрле беләбез име. Һәм әйтергә кирәк шунысын, менә бу Яшьленче мәктәбе һаман да анда эшләгән кешеләр бүгенгесе көндә әдәбиятта, татар әдәбиятында җиң сызганып эшләп яталар. Безнең буын ул аның әсәрләре белән дә үстерисәм дә хишатлы булмас. Аның транзистор учала дигән китабы бар иде. Мин инде башлангыч сыйныфларда бик ятып укый торган китабым иде. Кат-кат кайта торган. Әле бер көннән шуны үземнең дә 7 яшьлек малайга укып карадым. Бергә укыдык инде. Татарча инде. Бик актуаль аңа да ошады. Димәк инде язучының искерми икән 30 еллар эчендә иҗаты инде ул начар түгел. Теге төрле буыннарга да барып җитә икән. Минем өчен инде беренче чиратта балалар язучысы. Ул һәм шушы тип аның юнәлеше дә минем уйлавымча нәкъ менә шушы. Әдәби мираска безнең татар әдәбияты тарихына битараф булмаган, аның һәр битен бөртекләп җыеп бара торган, үзенә күрә хәтта шәхси бер татар әдәбияты, мәдәнияте, сәнгате, тарихын, архивын җыйган әдип дип әйтәм мин аны. Безнең әдәбиятның данлы үткәннәре, данлы исемнәре, ул алар белән кызыкны бөтенсен барлап, янып яши дип әйтәсем килә. Менә бу әйбет бик зур нәрсә инде. Аннан соң бит инде юморист, пародиялар яза, яшьтән бик күп пародиялар язды. Менә шулай итеп, үзенә күрә бер энциклопедия дик бер талант дип әйтергә кирәк инде. Бу bundan. Бу башкалардан аерылган шул. Һәм актив яза. Әле бит әле шушы әсәрләре балалар өчен иҗаты бүгенге көндә бик кирәк бит инде менә. Әлифа белән теле аштырырга тиешле булган һәм татар телен ябышып, саклап калырга тиешле булган буынга ул балалар өчен шигырьләр бирә.
Язучы, шагыйрь, журналист, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Жәлил, Шәйхи Маннур һәм Абдулла Алиш исемендәге премиялар лауреаты, безнең Мираж журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон иҗат итмичә яши алмый. Без дә аңа дәвамлы иҗат итүен телибез. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Мөслимә дип исемләнгән мөнәҗәтчеләр бәйгесен үткәрү Буа районының Исәк авылында күркәм бер традициягә әверелде. Регион-ара мөнәҗәт кичәсеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Мөнәҗәт халкыбызның канында, җанында ниндидер бер тылсымлы хикмәт булып яшәп, изгелек ырлыгы булып, буыннардан буыннарга күчеп килә. Шушы минутларда Буа районының Исәк мәчетендә икенче төбәк-ара мөнәҗәтләр бәйгесе башланып китте. Борынгы чырларда бик киң таралган мөнәҗәтләр озак вакыт онытылып торды. Бары тик 90-нчы еллардан соң гына мөнәҗәтләр дини мәҗлесләрдә әйтелә башлады. Хәзер исә күренекле җырчылар башкаруында зур сәхнәләрдә дә яңгырый. Ayetlerini yatlar için zihinler bilgenine Allah'ıma şükür kılam yaktı günü bilgenine Мөнәҗәтләр халкыбызның рухи кизгесе. Нәкъ шул максаттан әлеге бәйгене гамәлгә куеп, елда үткәрәбез дип белдерде чараны ачу тантанасында Буа якташлык җәмгыяте президенты Ирек Закиров. Минем бөтен теләгем, бөтен тырышлыгым авылга ничек булса да ярдәм итәргә, авылның тормышын ничек булса да җиңеләйтергә, авылда бәйрәмнәр булырга тиеш. Халык үзенең матур киемен киенеп, матур күлмәкләрен, матур аяк киемнәрен киеп, матур калфакларын тагып, бәйрәмгә чыгарга тиешләр. Халык бит кешеләр эшләр өчен генә дөньяга килмиләр. Алар эш белән көн күрешен алып барыр өчен кирәк безгә эш. Бәйрәмнәр бик кирәк, кешегә шатлык кирәк. Шуңа менә мин шул шатлыкларны оештыра алсам, үземне бәхетле саныйм. Мөнәҗәтләр бәйгесе Чуашстан Республикасының Исәк авылына якын районнары белән берлектә оештырылган. Катнашучылар арасында мөнәҗәтләрне башкару осталыгы аеруча югары булуы белән кунаклар аерылып торды. Мөнәҗәт укучысы монда апалар бик күп, бик шады миңа. Төрле авыллардан икән инде. Бик матур, бик шады. Тагын да шулай мөнәҗәтләр белән канәгатьләнергә Аллаһ Сүбхәнәһү тәгалә язсын. Быел мөнәҗәт әйтүчеләрнең осталыгына бәя бирүчеләр төркемен Татарстанның халык артисты Мингол Галиев җитәкләде. Үзе дә мөнәҗәт остасы булгач, күренекле җырчының кайтуына да авыл халкы бәйгедә катнашучылар өчен гомерлеккә күңелгә кереп кала торган истәлекле вакыйгага әверелде. Мөнәҗәтләрне әйтү ул йөрәктән чыккан хисең белән ягымлы матур аваз белән әйтелергә тиеш. Һәм моны әйткән вакытта, үзе башка милләтләр тыңлаган вакытта авазына карап аның хөрмәтен уйларга тиеш. Шуңа күрә менә шушы авылда, Буа районының шушы авылында үткән мөнәҗәтләр кичәсен мин сакландым, шаккаттым. Инандым бер Аллага, укы Коръән кебек еш кабатлана торган мөнәҗәтләрдән тыш яңалары да ителде. Аз булса да катнашучылар үзләре иҗат иткән мөнәҗәтләрне дә башкарды. Ямле җәйдә илгә дошман басып керде. Яңа Тинчәледән Зәүҗия Төхвәтулова узган ел карарга гына килгән иде. Быел үзе дә катнашырга карар кылган. Мөнәҗәтләр бәйгесе Субханалла күсемәсен бигрәк матур оештырганнар. Килүчеләр бик әйбәт хәзерлек белән килгәннәр. Барысы да йөрәк авазы белән әйттеләр мөнәҗәтләрне. Шул кадәр игътибар белән тыңладык. Йөрәкләргә ничек дип әйтим инде бу бик якын авазлар яңгырады безгә. Фестивальгә килергә теләүчеләр күп иде, әмма чикләүләр булу сәбәпле катнашучылар санын киметтек ди оештыручылар. Шулай да икенче регионара фестивальдә барлыгы 20 мөнәҗәтче катнашты. Яшьтән инде мин шулай шигырьләр укырга яратайм, мөнәҗәтләр өйрәнергә, җырларга, концертлар куеп бирдек. Менә Алываевачта шундай нәрсәләрне онытасы килми, татар телен балаларга өйрәтергә. Кирәк әйбер бу. Кирәк матур традиция, моны дәвам итәргә кирәк. Балаларга без көзгө һәм менә бу мөнәҗәт бирәк тә, мөнәҗәт бит ул үзең сөйләү.
кайгыларын бушату. Бу мөнәҗәтләр бәйрәмен көтеп алдым мен. Былтырда катнашкан булгач, моннан ниндидер рухи азык, дулкынланып, шатланып кайттым. Сөнки бу иң беренче миңа бу Исәк авылының мәчете бик тә ошады. Кыл Шәрифнең баласы кебек бу. Аннары кешеләре ошады. Мөнәҗәтләр әйтә белүгә, мәкамең төгәл булуга ирешү өчен әлбәттә тәҗрибә кирәк. Дөрес, балаларга ул әле җитеп бетми. Шулай да алар ныклап әзерләнеп килгән. Әбиләрдән үрнәк алып, мөнәҗәтләрдән без бик каты өйдә дә мөнәҗәтләр әйтергә яратабыз. Җиңүчеләрне билгеләгәндә төп өстенлек балаларга бирелде. Мин үзем мусульман булып килгәнгә күрә, мен шул мәчетләрне, әби-бабайларны хөрмәт итеп, җырлап йөрергә тәкъдир булдым. Җиңүчеләр дигәннән әлеге бәйгедә урын алуда әһәмиятле түгел. Безнең шушлай очрашып, аралашасы килә ди катнашучылар. Оештыручылар тарафыннан һәр чыгыш ясаучыга Буай якташлык җәмгыяте исеменнән акчалата премия һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Мөслимә дип аталган мөнәҗәтчеләр фестивален киләсе елга 2 турда үткәрү дигән тәкъдимдә булды. Әгәр нигезләмәгә үзгәреш кертелсә, беренче этабы Буа районының аерым мәхәлләләр арасында үткәрелеп, Исәккә 2нче турга узганнар чакырылачак. Бу мөнәҗәтләр бәйгесе искиткеч зур әһәмияткә ия дип саныйм инде мин. Беренче һәм бик горурлык хисләре кичерәбез бүген. Чөнки шушы регион ара мөнәҗәтләр бәйгесе безнең шушы үзебезнең авылда уза. Мөнәҗәтләр халыкның яшәү дәверендә барлыкка килгән рухи ихтыяҗ. Күңел тынычлыгы, иман ныклыгы сагында торучы мөнәҗәтләрне халык үз итә, онытмый. Мөршидә Җиһан, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары махсус Буа районыннан. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Сау сәламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.